Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер, ә калган нәтиҗәсе иншаллах тапшыру дәвамында билгеле булыр. Дөнья фикерен тәкъдим итә популяр җырчы, Татарстанның халык артисты, беренче каналдагы Голос проекты җиңүчесе Илмира Кәлимуллина. Хәерле көн, Илмира. Хәерле көн. Дини фикерне тәкъдим итә тапшыруыбызның даими дини эксперты, мәркәзебезнең Рөстәм мәчете имам хатыйбы, Мөхәммәдия мәдрәсәсе тәрбиячесе Исмәгыйль хәзрәт Биккинин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле кунакларыбыз, фикердәшләр, без тапшыруыбызны гадик Насырудан башларга күнеккәнбез. Кәефләрегез ничек, Илмира ханым? Рәхим итегез әле. Аллага шөкер, кәефләр күтәренке. Монда шундый рәхәт, бик тыныч. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, без дә сезне күрүебезгә бик шатбыз. Хөрмәтле хәзрәтебез, сез әле күптән түгел Сугуд Гарәбстанның хош сәфәрләренә кайтып төштегез. Исән-имин кайтуыгыз белән тәбриклибез. Кабул сәфәрләр булсын, амин. Кәефләрегез ничек? Аллага шөкер, сау саламат. Әлхәмдүлиллаһ. Әйдәгез шушындый әлхәмдүлиллаһ, Аллага шөкер дигән ноктада тапшыруыбыздан тәүге танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Илмира, хөрмәтле хәзрәтебез, танышу өлешендә хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган фикердәшенең гомер буе башкарган эш тармагына бәйле танышу фикерен белдереп китәргә тиеш. Ягъни Илмира, янәшәңдә Исмәгыйль хәзрәт Биккинин утыра икән, Илмира Кәлимуллинаның бүгенге көндә дингә мөнәсәбәте нинди, без шуны белеп китәргә теләр идек. Рәхим итмәссезме? Миңа калса, әлбәттә инде ул кешенең шундый төп һәм бик кирәкле тормыш өлеше һәм әлбәттә мин бик хөрмәт белән аңа карыйм. Минем карт әбием мәрхүм, ул үзе 14 яшьтә инде үзенә абыстай эзләде. Әйе, абыстайда укыды, гарәп телендә белде, шуңа күрә шундый без тыгыз элемтәдә. Субханаллах, машалла, искиткеч. Һәм беренче дугалар миңа карт әбием мәрхүм өйрәтте. Чынлап та башка телеканалларга биргән интервьюларында да Илмира әйтә иде һәрвакыт, әби белән мөнәсәбәтләр тыгыз иде безнең дип. Субханалла, сезгә дә күчкәндер ул дип өметләнәбез. Амин, шулай булсын. Амин. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәгездә Голос проекты җиңүчесе, республикабызның алтын тавышы Илмира Кәлимуллина утыра. Сезнең татар җыр сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Әлбәттә, татар җыр сәнгате безнең татар халкыбызның рухын, мәдәниятен халыкка җиткезә. Һәм дә аның аша мәгънә кертә. Халык татар җырына колак сала. Һәм дә һичшиксез матур тавыш ул Аллаһ Тәгаләдән бер бирелгән сәләт. Һәм дә аны матур итеп куллану, аның Аллаһ Тәгаләгә шөкерле рәвештә калу бик тә мөһим. Шуңа да һичшиксез без мәгънәле җырларны бик тә хуп күрәбез. Ул безнең татар халкыбызның бер өлеше. Әлхәмдүлиллаһ, рәхмәт Илмирага. Бөтен Россия күләмендә танылу алса да, татар телен онытмады. Безнең композиторыбыз Илмир Низамов белән бергә матур-матур җырлар иҗат итеп татар телендә таныттыралар безнең телебезне. Рәхмәт Илмира, моның өчен аерым рәхмәт, туган телебезгә булган игътибарыгыз өчен. Әйдәгез шушындый танышу фикерләре белдерелгән ноктада әлхәмдүлиллаһ дип тапшыруыбызның төп фикерләшү өлешен аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, бүгенге тапшыруга инде арттыруларсыз йолдызыбыз, республикабызның йолдызы Илмира Кәлимуллина килгән икән, һәм безнең хәзрәтләр арасында йолдызыбыз Исмәгыйль хәзрәт Биккинин икән. Ике йолдыз утырганлыктан тапшыруыбызның бүгенге темасы да йолдыз булу дип алдым. Һәм беренче сорау үтә дә четерекле. Йолдыз булу ул ширме? Бик күп артистлар белән аралашканым бар. Зөфәр абый Хәйретдинов утырды, танылган композиторыбыз. Йолдыз ул шир дигән фикергә килде ул. Менә атаклы композиторыбыз, аксакалыбыз. Менә шуннан чыгып әлеге сорау туды да, минем йолдыз булу ул ширме? Илмира, мөмкин булса, сәхнәгә син якын кеше, сездә ул аеруча көчле хәзрәтләре без әле ул. Субханаллах, Аллаһ Тәгаләгә якын кешеләр. Кешеләр инде шундый ширне уйлап та чыгардылар, аны атадылар дип әйтергә мөмкин. Чөнки ул бит физиологик яктан түгел, ул эчке дөньяның шундый Аллаһ Тәгаләдән биргән сынау. Һәм кеше үз-үзен ничек тота, ничек үз-үзен кабул итә һәм тормышка ничек карый, әлбәттә инде шул хәрәкәттән, шул әйберләрдән тора инде. Миңа калса, шундый шир бар. Ул бик төрле, авыр да булырга мөмкин.
Һәм минем чынлап әйткәндә, менә бала чакта андый дулкынлану хисе булды йолдызның. Теге җил өрде әзрәк кенә. Мин бик әйбәт хәтерлим, миңа әнием бер сүз әйтте: "Кызым, син үзгәрдең", диде. Минем бик күп конкурслар иде, һәм мин бу конкурсларда беренче урын ала башлаган идем. Мин аны үзем сизмәдем. Менә әнием, Алланың рәхмәте, ул бит бөтенесен күзәтеп торды, минем белән гел-гел бергә булды. Һәм менә шул вакытта әзрәк кенә минем ниндидер үзгәреш булганда, ул миңа әйтте, бөтенесен аңлатты. Һәм шул вакыт бик каты әйтте. Һәм шул вакыттан йолдыз дигән шире миндә бүтән булмады. Мин үземнең төп иемне беләм, ничек үскәнемне беләм, ничек мин дәванием белән бергә бакчада эшләдем. Бөтен әйберне мин беләм, каян чыкканымны беләм. Шуңа күрә йолдыз шире минем юк, Аллага шөкер. Рәхмәт, Илмира. Чынлап та Илмирада йолдызлык шире булмады. Ул башка телеканалларда эшләгәндә дә, һәм хәтта менә мөселман тапшыруына килеп утыруы да һәрбер артист монда килә алмыйдыр. Чөнки монда танылу өчен килмиләр инде. Рәхмәт, чынлап та гади кеше булдыгыз, гади кеше булып калыгыз. Хәтта беренче каналдагы Голос проекты җиңүчесе булсагыз да, Илмира, рәхмәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, дини фикерне дә ишетеп китәсе идек. Дини яктан ничек икән? Йолдыз булу ширме? Әлбәттә, ширгә карата аңар табиб бәясен куя бит инде. Бездә дин өлкәсендә остазлар бар. Бар аксакаллар, абыстайлар, кайсы үзенең дини тормыш тәҗрибәсенә карап сиңа нәсихәтләр бирәләр. Шундый бер мәгънә бар. Кемнең остазы булмасан, остазы шайтан дип әйтеп куялар. Бер яктан ул дини билемне бирә, икенче яктан теге рухи мәгънәви хәлне бирә ул. Кешенең йөрәген тәрбияли. Һәм дә менә кеше үзе генә калса, тормышта ул кызганычка каршы ул адашып та китергә мөмкин, үзе дә хис итмичә. Ләкин дә әлхәмдүлилләh менә бар әниләр, әбиләр, әтиләр, әниләр, бабайлар, безнең мәдрәсә остазларыбыз, хәзрәтләр, кайсылары читтән карап безгә үзенең җылы нәсихәтләрен җиткезәләр. Безне шушы йолдызлык ширендән тотып калалар. Ул сәхнә җырчыларына гына кагылмый, безнең дин өлкәсендә дә кайчан мәҗлесләрне 10-ны гына түгел, 100 меңне үткәрәсең, инде ел эчендә үткәрәсең 60-70 җомгалар, мәҗлесләр, вәгазьләр, һәм дә һәрберсендә сине мактап торган вакытта, синең вәгазьләренең мәгънәлеге турында сиңа һәр вакытны теге мактап торган вакытта кеше очып китергә мөмкин, күңеле белән. Менә шушы вакытны теге минлек фикере кергә тиеш түгел кешегә, иншаллаһу тааля. Ләкин дә шунысын да әйтәсе килә, кайры вакытта без кешене кискен рәвештә теге дәрәҗәләргә мөмкинбез. Әйе, бу инде зур дәрәҗәгә менде, инде әзрәк шалтырата башлады, әзрәк күрешә башлады, вакыты әзәйде дип. Әйе, ул хас мәсьәлә, чөнки кешенең эше үсүе белән, аудиториясы үсүе белән ул инде һәрбер кешегә бөтен тулысынча теге игътибарын биреп тә бетермәскә мөмкин. Һәрбер җавапка да кайтармаска мөмкин үзенең җавабын, һәрбер SMS-ка җавап кайтармаска мөмкин үзенең тулы җавабын дип әйтерлек. Һәрбер хатка җавап кайтармаска мөмкин. Әлбәттә, кешеләр бу яктан ничек тә булса кискен итеп сәхнә хезмәткәрләрен, артистларны бәйләмәсеннәр иде, иншаллаһу тааля. Һәм дә инде әлбәттә кешенең кайчан тормыш графигы төзелеп куела, теге минутлап, иртән иртүк, төнге 12-1-гә хәтлек, һәм дә һәрбер вакытны ул уйлап бара, кая барырга кирәк, нәрсә сөйләргә кирәк, ул вакытны якын тирәдәге булган кешеләргә, гаиләсенә, туганнарына вакыт калмаска мөмкин. Шаһабеддин Мәрҗани турында искә төшерәләр. Кайры вакытны узып киткәндә, аңар сәлам бирсәң, сәламны кайтармаска мөмкин иде ди. Ни сәбәптән? Чөнки ул уйлап барган. Менә хәзер дәрескә барам, вәгазьгә барам, нәрсә сөйләрмен дип. Шул хәтлек фикеренә теге шумылган дип әйтерлек. Һәм дә Шаһабеддин Мәрҗаниның исеме дә бит Шиһаб, теге атылган йолдыз бит инде. Шайтандан куучы. Үзенә карата безнең татар халкыбызның һәм дә
динебезнең бер йолдызы. Рәхмәт, хөрмәтле хәзрәтебез, дини фикерне ишетеп киттек. Киләсе сорауга да күчик. Илмир, менә Голос проектын Динә белән икегә җиңдегез дә, бөтен республика сөенде, безнең кызлар җиңү яулады дип. Александр Градский борылды, Пелагея борылды, нинди шәхесләр. Һәм кайбер урыннарда без хәтта сиздек, Пелагеяны да узып җырлый безнең кызлар. Шундай сөендек ул урыннарда. Һәм чынлап та Рөстәм Нургалиевич үзенә чакырып сезгә мактаулы исемнәр бирде. Бу очракта очып китәргә бик җиңел булгандыр. Йолдыз булу ул чакта бәхет идеме, әллә сынау идеме? Менә кисәк кенә килеп керде ул проект белән сезгә. Миңа калса, ул Аллаһ Тәгаләнең миңа биргән юлы. Сынаумы ул, бәхетме ул. Төрле яктан төрлечә дә әйтергә ярый. Чөнки беренче чиракта әлбәттә миңа бәләкәй чактан музыка белән шөгыльләнү шундый мәхәббәте бик зур иде. Шуңа күрә консерваториядан соң шундый бик кызыклы проектта катнашуым һәм әлбәттә ул бит уйламаган әйбер, татар телен, татар җырын шулай итеп кешегә, бөтен Рәсәйгә танылту, ул стратегиядә булмаган. Менә ничектер күңелдә шулай итеп ул туды да һәм тамашачыга чыкты һәм миңа калса, ул әлбәттә бәхет. Менә шул яктан карасаң бик зур бәхет. Икенче яктан карасаң, әлбәттә бик күп сынаулар булды, бик күп теге русча әйткәндә дә провокациялар булды, бик күп еладым да, бик күп әйберләрне мин югалттым, әмма дә ләкин бик күп әйберләрне мин таптым. Шуңа күрә мин бу юлга шундый рәхмәт итеп карыйм һәм минем янымда булган якын кешеләрем хәзерге минутта да минем белән бергә. Шуңа күрә ул бәхет тә сынауда. Тыңлап Илмира, син күңелдән кылдыйбыз инде 2 яшь ярым икән балагызга да әни булуыгыз белән иң зур бәхет шушадыр менә. Гаилә субханалла, әни булу, хатын булу, әлхәмдүлилләх. Хөрмәтле хәзрәтебез, кеше булып та, йолдыз булып та калып буламы? Диндә бит инде мөһиме шулай да кеше булу, шулай бит. Һәм ул җиңелме? Дини фикер нәрсә дияр икән? Әлбәттә, менә шушы кешелеклек сыйфаты һәр вакытны аны без алга сөрәбез һәм дә шушы мәгънәгә ия буласыбыз килә. Аллаһ Субханаһу Тәгалә дә Куръан-ы Кәримдә безнең дәрәҗәләребезне шул хәтлек күтәрергә мөмкин дип безгә аятларда ачыкланалар. Хәтта безнең дәрәҗәбез фәрештәләрдән дә биегрәк булырга мөмкин. Ягъни гыйбадат ягыннан, ихласлык ягыннан. Чөнки бездә бар нәфсе дигән әйбер, страсть, кызыгу мәсьәләсе без бар. Аны белән без һәр вакытны көрәшәбез. Һәм дә кирәк, күбрәк һәр вакыт. Туктала алмыйбыз. Ашыгу мәсьәләсендә генә түгел, күңел рәхәте дә бар бит әле без арасы да бар. Кайчан бөтен кеше сиңа карап тора, соклана, мактый, ул үзенә карата бер шундый бер сыналмыш. Икенчедән, кеше ул хайвандан да түбәнрәк төшәргә мөмкин. Шуңар без тормыш юлыбызда һәр вакытны кешелеклек мәсьәләсен үзебездә тәрбиялибез. Һәм дә һәрбер кеше аны үзенең бер юлын узып китә. Кеше әгәр дә халыкта йолдыз дәрәҗәсе белән танылса, әлбәттә кеше булып кала. Ул бер-берсенә каршы килә торган мәсьәлә түгел. Чөнки кеше халык арасында таныклы йолдыз булмаса да, анда тәкәбберлек хисе уянырга мөмкин. Милләте белән, акчасы белән, фамилиясе белән, исеме белән, һәм дә үзенең тәкәбберлегендә яши. Менә шушы тәкәбберлек дигән мәсьәлә кайчан минлек дигән мәсьәлә ул нәрсәдән кешене этәрә, ераклаштыра гаделлектән. Ул гадел итеп хөкем итү, үзен гадел итеп үзенә бәя бирү мәсьәләсендә һәм дә хаклыкны кабул итү. Әгәр дә карасаң, бар шул кешеләр кайсылар зур дәрәҗәдә Аллаһ Тәгаләнең аятын әйтсәң, вәгазь сөйләсәң, алар игътибар белән тыңлыйлар. Югыйсә үзләре 100 мең кешене тыңлатырлык дәрәҗәләрдә бит алар. Без киләбез, мәдрәсә бетергән җегетләр вәгазьләр сөйлибез, нәтиҗәсендә алар сүзебезне тыңлый, игъана ярдәмләрен китерә, дин сүзен сәхнәдән җиткезәләр, һәм дә һичшиксез аларда теге минлек, тәкәбберлек дигән шир кагылмаган дип ышанып калабыз. Һәм дә шул ук вакытта
йолдызлык ул бездә булырга тиеш. Үзебезнең татар халкыбызда менә карап, аларга горурланырлык, аларгадан үрнәк алырлык кешеләр булырга тиеш. Менә голос тапшыру да бит инде. Менә аңар чагыштырмалы безнең мәдрәсәләребез. Голос бит ул җырчыларга теге үзенең республикасында, үзенең шәһәрендә танылган кеше ул, ләкин Россия дәрәҗәсендә танылырлык мөмкинлекне бирде бит ул. Әзизме? Безнең бар мәдрәсәләр бер гади гаиләдән килә, укый, аңар юл ачып җибәрәләр, диплом бирәләр. Нәтиҗәсендә ул минбарга басып вәгазьләр сөйли башлый. Менә хозур тапшыруына килеп, теге мәгънә фикерен әйтә ала. Бит зур мөмкинлекләр. Һәм дә инде әлбәттә шуңар да безнең халкыбызда дин ягындан да, сәнгать ягындан да безнең йолдызларыбыз булырга тиеш. Без аларга карыйбыз, алардан үрнәк алабыз. Һәм дә һичшиксез алар үзләре дә безгә бер тәрбия бирәләр иншалла. Чынлап та әле уйлап утырам, һәр чорда да дин ягыннан да үзебезнең бер йолдызыбыз булган Шиһабетдин хәзрәт, Мәрҗани, Риза ага Фәхретдин, хәзер Камил хәзрәт Сәмигуллин алып Татарстан мөфтиебез. Ул йолдызыбыз безнең бар инде, ул булырга тиеш берәү лидерыбыз. Әлбәттә, хөрмәтле Илмира ханым, менә хәзрәтебез дә әйтеп китте, йолдызлыктан башка булмый. Шулай да менә җырчы кешедән дә сорыйк әле, йолдызлык кирәк нәрсәме? Аннан башка да буламы? Заводта да эшли кемдер, име гомер буе. Юк, мин танылуны яратмыйм да, якында килмим ди. Һәрбер кешенең үз юлы, һәрбер кешенең үз миссиясе. Аллаһ Тәгалә тикмәгә генә менә бу кешене сайлады, менә аның шундый юлы булырга тиеш. Кемгәдер ул кирәкми, кемнеңдер көче җитми нишләп. Чөнки аның да бар үз сынавы, менә үзен йолдыз ул бит нәрсә? Ул шир дә, миңа калса, ул бик әйбәт шир. Беләсезме нинди яктан? Чөнки Аллаһ Тәгалә тикмәгә генә аны бирмәгән бит кешегә сынау кебек. Ул бит кеше үзен шул вакытта күрә икенче яктан да. Һәм әлбәттә ялгыша. Беркем дә фәрештә түгел. Һәм без монда килдек үзебезне аңларга һәм миңа калса үзебез аша Аллаһ Тәгаләгә якынрак булуга һәм аның бөтен булган, бөтен биргән кагыйдәләрне әлбәттә бу тормышта ясарга, эшләргә һәм бу сынаулар аша кеше үзен белә, дөньяны белә, якыннарын белә һәм бик шундый кызыклы һәм әйбәт әйбер дип әйтергә дә мөмкин, фәлсәфи яктан. Рәхмәт. Менә дөньяви фикер шулай яңгырады. Хөрмәтле хәзрәтебез, йолдызлык турында да сорыйсым килә. Йолдызлыгы шулай да күз тиюме, зәхмәтме, әллә инде нәфис авыртуымы? Шушыларга катышы бармы аны? Аңлатып китсәгез иде дини нуктадан. Әлбәттә, аңар ничек булса күз тию, зәхмәткә ул берничек тә кагылмый. Беренчедән, кешене йолдыз дип дәшә башлый, халык таный аны. Беренче грамоталар бирелә, беренче бәяләр. Кешегә ул башта теге үзенә ят булган хисләр, оялу хисләре була. Аннан әкрем кеше аңар ияләнә. Туя башлый. Ул аны гадәти рәвештә итеп күрә башлый. Ләкин дә теге аның кискен бер нуктасы булып тора, качан ул аны үзенә тиешле итеп күрә башлый. Аны кайда булса каршы алмасалар, яки аңар беренче урын бирмәсәләр, ул вакытны ул ничек булса дулкынлана, аңар карата борчыла башлый. Үзендә кимчелек күрми ул казыйларда, судействода кимчелек күрә башлый. Икенче, аның белән карата булган сәхнәдәшләрне үзенә кимрәк күрә башлый. Менә шунда аның мәшәкате дип әйтерлек. Кайчан аңар хаклыкны күрсәтәләр, яки аны ничек тә булса аны үзгәртәселәр килә, аның сәнгате тагын да яхшырак булсын, ул үзенең режиссерлары, мәсәлән, постановщикларны үзе тыңлый башлый теге. Менә шул вакытны әлбәттә ул теге шир керә башлаган дип әйтергә мөмкин. Ләкин дә һәрбер кешегә теге Аллаһ Субхаһу Тәгалә мөмкинлек бирде кайту, кире кайту Аллаһ Субхаһу Тәгалә тәүбә кылу. Шул ук вакытта мин искә төшерәсе килгән иде, йолдыз мәсьәләсендә дә безнең дә дин үзенә карата бер мәгънәле аша. Куръан-ы Кәримдә йолдыз дигән сүз төрле рәвештә искә төшерелә. Бер яктан ул шайтандан куу, ул шихаб мәсьәләсендә атылган йолдыз. Икенче якта
төнне сезгә юлларны күрсәтүче йолдызлар дип Алла Субхану Тәгалә күрсәтә. Өченчедән, Алла Субхану Тәгалә үзенең мәхлуклары, ягъни барлыкка китерелгән муҗизалар, йолдызлар кайсы күкләрне яктыртып тора. Һәм дә шул ук вакытта Коръәни Кәримдә Наҗм дигән сүрә бар, йолдыз дигән сүрә бар. Ул беренче сүрә, күз каршыгызга китергез, кайсы Мәккәдә ачык рәвештә тавыш белән Пәйгамбәр саллаллаһу Кәгъбәтулла каршында барча Мәккә халкына укый, кайсы әле алар дингә каршы булган вакытта. Һәм дә булар таң калып моны тыңлыйлар, һәм дә шушы сүрәнең ахырында сәҗдә бар. Сәҗдәне кылып куя Пәйгамбәр саллаллаһу һәм дә барча халык сәҗдә кыла. Иллә дә мәгәр тәкәббер булган кеше генә туфракны алып маңгаена куя да әйтә, бу да миндән җитәрлек дип әйтеп куя. Нәтиҗәсендә әйтәләр сахабалар, без аны хәлак булган кешеләрдән күрдек ди. Үзенең шушы мөшриклек хәлендә вафат булган. Шуңарда теге йолдыз дигән мәсьәләгә дә Коръәни Кәрим үзенә карата бер мәгънәләрне бирә. Әлбәттә, хәзерге вакытта кешеләрдә хөсетлек сәбәбендә йолдызлыкны ничек тә булса тискәри яктан күрсәтергә тырышалар. Әйе. Алалар да барча сәхнә хезмәтләрен шуларның арасындан иң теге күркәмсез рәвештә үзен күрсәткәннәр вәкилләрне алалар да әйтәләр, менә йолдызлар шундыйлар булалар дип. Югыйсә, менә театрда булсын микән, балетта булсын микән, җыр сәнгатендә булсын микән, күпме йолдызлар бар. Кайсылар үзләрен чынлыкта тәртипле, мәгънәле, культур, мәдәниятле рәвештә тота беләләр. Субханаллах. Рәхмәт дини фикергә. Һәм финал соравына бераз гына шиметтирә торган соравны калдырдым сезнең өчен. Илмира турында башлыйм. Голос проектын яңадан карап чыктым интернет челтәрләрендә анализлау өчен. Һәм шундый искиткеч башкарылыш Илмирада. Һәм менә аның белән аралашканда бер вакытта да сизмисең янда шундый йолдыз утырадыр дип. Ул һәрвакыт үзен гади тота. Рәхмәт аңа. Илмира менә сорауда шундый, сез йолдызмы? Ничек бар шулай җавап бир? Мин юк диярим. Синең сөйләшүең буенча син гади. Рәхмәт. Корыз, мин телсез калдым. Балай син йолдыз, әлбәттә син йолдыз, ләкин кеше буларак мин синдә тоймыйм. Кеше буларак юк, әлбәттә мин йолдыз түгел. Синдә сизелми. Әлбәттә юк. Мин просто миңа Аллаһ Тәгалә биргән сәләтне мин үз эшемне бик чын итеп эшлим. Шул юлда мин бәхетле. Әлхәмдүлилләх. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, рәхмәт. Шундый гади генә җавап өчен Илмирадан. Хөрмәтле хәзрәтебез, Хозур ТВ телеканалы чакыра торган хәзрәтләр арасында сез һәр вакытта да йолдызлар рәтендә, әлхәмдүлилләх, үзегезне йолдыз итеп хис итәсезме? Әле генә Хоҗдан да кайтып төшәсез. Һәр вакыт искиткеч бит инде эшегез белән. Кемдер хыяллана сезнең эш рәтендә. Мин менә өстәсе килгән иде, безнең татар халкында хатын-кызларга һәр вакытны гадилекне мактап торалар бит. Шуңарда теге йолдыз түгел дип дә җавап кайтардылар. Әлбәттә, халык биргән икән, хөкүмәт дәрәҗәсендә аны раслаганнар икән, шундый лаеклы исемнәр бар икән, аны кабул итәргә кирәк. Аллаһ Тәгаләгә бер шөкерле рәвештә булып калырга кирәк, иншаллах. Һәм дә киләчәктә аны дин өлкәсендә гаиләгезгә файдасы белән, үрнәк белән булып калсын, иншаллах. Әлбәттә, йолдызлык мәсьәләсендә мин әйтер идем, бар безнең хәзрәтләр арасында йолдызлар. Ләкин дә кайр вакытны алар каршында узып китәргә мөмкин. Син аны күрмәскә дә мөмкинсең. Менә мәдрәсәдә ул үзен шәкертләр каршында балкып тора. Җомга вакытында, гаит вакытында мин барга чыгып, ул балкый. Аллаһ сүзен җиткезә. Бар каләм тибрәтүчеләр. Кайсылары шундый мәгънә кертә беләләр, җөмләләргә кайсын сүз белән әйтерлек түгел. Алар бар йолдызлар. Минемчә, һәрбер өлкәдә үзенең йолдызлары бар. Фақат син шушы аларда йолдызлыкны күрергә сәләтең бармы, юкмы? Ул бит сәнгатьне ишетергә, укып белергә, танырга кирәк бит инде. Шунысы да бар. Бар мәгънәсез кешеләр. Кайсылар каршында лаеклы кеше басып тора, ул аның исемен дә белми, кем әйтмешлек, кем икәнен дә белми, аны белән куллана да белми, кем әйтмешлек. Шуңарда йолдызлар ул бар. Менә безнең вафат булып киткән күпме хәзрәтләр бар. Исәннәре бар. Әлбәттә, вафатларны без күбрәк яратабыз инде. Ләкин дә исәннәрен дә хөрмәт итәргә кирәк. Исәннәрнең дә дәрәҗәсен күрергә кирәк. Чөнки аларга Аллаһ Субхану Тәгалә бирде мөмкинлекләр.
сәбәпләр һәм дә шушы сәбәпләр аша алар халыкка тәэсир итә алалар. Аллаһ Субханаһу ва тәгалә насыйплардан иләсен безнең халкыбызга танылырга милләтебез эчендә Рәсәй дәрәҗәсендә дөнья күләм. Чөнки менә хаҗ гомрәгә барабыз да бездән сораулар, сез кайдан? Без әйтәбез Татарстаннан. Белеп бетермиләр. Ләкин дә Казан шәһәре дип әйтеп куйсаң, Мәскәү дисәң, ил җитәкчеләрен исемнәрен әйтсәң, таныйлар. Ни сәбәптән? Чөнки алар менә дөнья күләм барыбер танылган әйтерлек йолдызлар бит инде. Шунысы бар. Әлбәттә, безнең тарихыбыз буенча кайракны искә төшереп куябыз. Шул яктан безне танып куялар, беләсезме? Шуңар горурлык бар инде. Горурлык бар үзебезнең халкыбызга һәм дә Аллаһ Тәгалә насыйплардан иләсен арабызда яңадан яңа йолдызлар балкып торсыннар иншаллаһу тәгалә. Амин. Амин, шулай булсын. Рәхмәт Илмира ханым, рәхмәт Исмәгыйль хәзрәт. Хикмәтле фикерләр булды, уйланырга да урыннар хайран. Әйдәгез әле шушындый уйланулы фикерләр нуктасында тапшыруыбызның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган фикердәшенең эш тармагына яки бүгенге сөйләшүдән чыгып, үзенең күңелен борчыган бер дини сорауны аңа яудырырга тиеш була. Хөрмәтле Илмира, янәшәңдә инде танылган хәзрәтебез Исмәгыйль хәзрәт бик киңен утыра икән, күңелеңне борчыган бер дини сорауны хәзрәткә яудыра аласың, ул сезнең хозурыгызда рәхим итегез. Минем дини сорауым түгел, гап-гади генә сорау. Музыканы тыңлыйсызмы? Һәм әгәр дә тыңласагыз, нинди музыка ул? Кызык сорау. Безгә һәр вакытта теге бәләкәй яки яшүсмер вакыттагы булган ширәм яшелрәк дип әйтеп куялар бит инде, әйме? Менә шушы вакытта ишетелгән моңнар тыңлыйм һәм дә ул мине киредән менә авылга кайтара. Ул күбрәк гармон, тальянка тавышлары. Нигәдер ул мине кирип калды, чөнки миңа хәтлек минем бабаларым уйнаганнар аны. Күрәсең, ул бәлки кан буенча бирелгән микән, әти тальянканы тоткан үз вакытында. Шуңар да тальянның тавышын ишеткән вакытта барыбер күңел теге селкенеп куя. Ләкин дә без дини кешеләр үзебезне тәрбияләргә тырышабыз, Куръандан ул селкенсен, хадисләрдән дип теге, вәгазьләрдән дип. Чөнки музыка ул хисләрне тибрәтеп җибәрә. Һәм дә без үзебезнең хисләребезне теге контрольдә тотарга тырышабыз. Шуңар да музыка тормышыбызда бар, һәм дә әгәр дә без аны тыңласак, качып кына тыңлыйбыз инде. Кеше каршында түгел. Әйе, дискотека шикелле әйберләрдә ничек тә үзебезне күрсәтмәскә тырышабыз. Ни сәбәптән? Чөнки кеше безгә карап динне күрәсе килә. Ә дин белән ничек тә булса музыка аны бер-берсенә китерерлек түгел. Менә шунсы халык аны шулай күрсәтә. Әгәр дә без хәзрәтләр аның арасында булсак, ничектер кешеләр анасын безнең вәгазьләребезне инде ихтибар белән тыңламый. Шунсы бар. Ә була идә качып кына булса да тыңлап аласың. Икенче сорауны Мөмкин, әлбәттә. Ә менә бар шундый конкурслар, Коръәнне укыйлар, һәм менә Коръән ул сезнең өчен җыр кебек, юк, көй кебек сез аны ишетәсезме, әмма дә ләкин аны җырлыйлармы яки укыйлармы сезнең өчен? Әлбәттә дәрәҗәдән. Башта ул башлана көйдән. Менә һәрбер кеше Куръани Кәримне ишеткән вакытта укучының көенә карыйлар. Аның салмак укуына карыйлар. Тиз итеп укуына карыйлар. Аннан соң Куръани Кәримне хәрефләп өйрәнгәч, тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнгәч, аның көе икенче шаратка кала, беренче шаратка килә махраҗ, хәрефләрне әйтү һәм дә тәҗвид кагыйдәсен чыгару. Менә шушы тәҗвид кагыйдәсен белән укылган вакытта Куръанны ишетү, ул колакка, күңелгә шул хәтле зур ләззәт китерә ул. Бар менә балалар һәм дә өлкәннәр кайсы һәрбер хәрефне, сузыкларны урынына җиткезеп укыган вакытта күңелләр шул вакытны киңәеп китә. Аны аңлатырлык түгел, һәм дә шул ук вакытны анда өченче өлеше кайчанда мәгънәсенә керә башлыйсың. Кайчан мәгънәсен аңлый башлыйсың шушы Куръанныкы. Анда һичшиксез ан кичерүләр. Менә хаҗ вакытында була, менә бер намазда миллион кеше катнаша. Хәзрәт укый башлый аятларны. Һәм дә шундый аятлар була, кайсы менә бүген сиңа кирәк ул менә шушы вәгазь.
Менә ул аятлар Кур'ан-ы Кәримдә укыла, менә бу сүзләр, менә шушы Аллаһның сүзе, менә сиңа кирә. Менә син андан инде тетрәнәсең. Әйтеп бетерлек түгел аны, субханаллах. Хәзер дә менә күңелләр теге шул хәтлек аны искә төшереп куя, субханаллах. Шуңарда Кур'ан-ы Кәрим ул бер яктан моң, аны моң белән уку ул сөннәт Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямныкы. Икенче яктан ул дөрес итеп аны җиткезү урынына, хәрефенә, сузыгына һәм дә мәгънәсенә төшенү, иншаллах. Рәхмәт. Сез җаваптан канәгатьмисезме? Әлбәттә. Хөрмәтле хәзрәтебез. Бик кызык иде. Янәшәгездә Голос проекты җиңүчесе, Татарстанның халык артисты Илмира Кәлимуллина, аңа нинди сораугыз бар, рәхмәт итегез. Менә хезмәтнең нәтиҗәсен күрү. Ул бит башта бит инде кружоклар, консерватория бит инде, вот, куды вокалына йөрү бит инде. Менә ул беркем дә күрми ул хезмәтне, шулай бит инде. Менә теге Голосны күрәләр бит инде, кайчан сезне бәяләгән вакытта. Менә шушы елның еллар узып киткәч, үзегезнең хезмәтегезне күргәч, аның рәхәтлеген үзегезгә ничек кичерәсез? Кызык сорау. Ой, бик әйбәт сорау. Теге русча әйткәндә бик многослойный. Әлбәттә, хезмәтне беркем дә күрми. Аны кеше күрергә дә бәлки тиеш тә түгел, әмма дә ләкин аны хөрмәт итәргә бик тиеш. Чөнки хәзерге кешеләр, хәзерге яшь кешеләр музыкага бик әлбәттә тартылалар һәм уйлыйлар, ул бик җиңел әйбер дип. Әмма дә ләкин һәрбер әйбернең, әгәр дә син тырышмасаң, әгәр дә син үз-үзеңнең, менә актерларда шундай бер бар, сверхзадача, әгәр дә син аны үзең тоймасаң, әгәр дә син аны кабул итмәсәң, уйламасаң аның турында, бу профессиягә керергә кирәк түгел, миңа калса. Ул җиңел әйбер түгел. Һәм әзрәк кенә киттем сораудан. Хезмәтне күрми, әлбәттә миңа бик рәхәт булыр иде бу хезмәтне кешеләр хөрмәт итеп, чөнки ул бөтен әйбергә бит тарала. Ул теге оештыручылар мәсьәләсендә, әгәр дә син концертка киләсең икән, мин үземне әйтмим, безнең бик шундый олы артистлар бар, халык артистлары бар. Аларга нинди гримеркаларны бирәләр. Мин менә шаккатам, ничек кешеләргә оят түгел. Чөнки кеше нинди дәрәҗәдә булган артистны ул үзе дә кабул итми. Барыгыз утырыгыз анда гримерка, бәләкәй генә. Мин бик шул әйбердән шаккатам һәм миңа күңелемә шундый рәнҗетә ул күңелне. Һәм үз-үземнең эшемнән мин Аллага шөкер канәгать. Чөнки мин җиңел стильдан, җиңел ниндидер юлдан бармадым, Аллага шөкер. Мин бу үземнең юлымны кабул иттем һәм мин, әгәр дә минем теге сынауларда булса да, мин бу юлдан рәхәтлек тоям. Чөнки мин үз-үземә ышанам һәм беләм, Аллаһ Тәгалә гел минем белән бергә. Ул минем юлымны үзе күрсәтә. Әгәр дә мин каядыр теге сомневаться итәм икән, берәр хоп билге килә. Апа, барысы да яхшы. Хәерле булсын. Әйе, шулай. Рәхмәт Илмира белдергән җавабың өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, җаваптан канәгатьме дөньяви фикернең? Әйе, әлбәттә, канәгать, еш кына шунысы бар, бездә дә хәзрәтләрдә безнең хөрмәтебез табынны башында дип әйтеп куялар. Әйе. Чыгып китәсең, аннан соң остановкада басып торасың син теге. Да, әйе. Ансы син хади кешегә әйләнәсең. Әйе. Шунсын да халык онытмасын иде, иншаллаһ тәгалә. Амин. Рәхмәт хәзрәтебез. Рәхмәт Илмира, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен, вакытыгызны сарыф итеп шушы тапшыруганы багышлаганыгыз өчен, Алла бирсә, файдалары була торган имин хәерле тапшырулар булсын иде. Амин. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыру чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте популяр җырчы, Татарстанның халык артисты, Беренче каналдагы Голос проекты җиңүчесе Илмира Кәлимуллина. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Чакырганыгыз өчен, шундый кызыклы, шундый тирән фикерле тапшыру булды. Һәм әлбәттә инде мин тамашачыларга иң мөһиме саулык, сәламәтлек телим
һәм дөнья тынычлыгын. Dini fikirni təqdim etdi. Tapşırığımızın daimi dini eksperti, mərkəzimizin Rüstəm Məşid İmam Xatibi, Muhammediyyə Mədrəsəsi tərbiyəçisi İsmail Həzrət Bikkinin. Qadırlı cemaat, əlbəttə bizning qulubuzga Allah Subhanahu taala tapşırdı bolalarımızı, həm də özümüzün də selametlik, həm də mümkünliklərini. Özümüzün selametlikni, mümkünliklərini, sələtlərimizni aşıqlarga kerak. Özümüzdə də, bolalarımızda da. Yangadan yana maqsadlar qo'yara kerak. Hem de indi əlbəttə şunun arasında nəfsimizni tərbiyələyini də unutmasqa kerak. Allah Subhanahu taala nasiblardan eləsin bizning ümmətimizdə yangadan yana dini yaqdan da, səhnə yağından da aşıq, ixlaslı yıldızlarımızı. Biz sizin bilan kelasi uchrashuvlarga qadar deb sog'bolashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sog' bo'linglar.